Хайырлы көн. Біз Мордовия Республикасы Лембре районында орнашқан Тотар ауыллары бойлап сәфәребізді дәвам етербіз бүгін. Моңа кадәр безнең бер тапшыру чыкты инде. Бу тапшыру аның дәвамы, мәгънәсе, тарихи ягыннан ул тапшыруларны бергә җыеп карарга кирәк. Монысын алдан ук әйтеп куям. Лембрәнең үзендә без, район үзәгендә. Ләкин аның район үзәгеннән булуыннан бигрәк Лембрә дигәч иң беренче чиратта менә монда нәрсә турында төшерәбез дигән вакытта иң беренче уйлаган әйбер фольклор. Монда фольклор булырга тиеш, монда горыф-гадәтләр, үзенчәлекле җырлар турында сөйләшергә тиеш без дигән фикер килде башка. Ни өчен икәнен белмим, ләкин менә шушы мотор сыннарны күреп алгач, бер дә юкка шулай дип сизмәгәнмен, шулай дип тыйымламаганмын дип уйлап куйдым әле. Аллага шөкер, ниятләребез, хыялларыбыз чынга ашыр ахырысы бүген. Киттек. Лембре районындагы 68 авылның 13 татар авыллары, 30 мең халкының 12 меңнән артыгы татарлар. Гомумән, район күп милләтле булуына карамастан, бүген дә татарларны кытып йөртелә. Безнең район, Лембре районы Мордовия Республикасында 1933 елны Татар милли район булып оештырыла. Татар исеме белән алай. Татар исеме белән дә татар исемен алада. Инде Лембре аның район үзәге булып санала инде. Шул вакыттан әлеп хәзергә тикен район үзәге. Лембре без 1642 елны оештырыла. Лембре авылыбыз. Татар авылыбыз ул вакытта була. Ул инде Лембре сүзе бездә ничек төрле вариант бар. Бер варианты әтәләр инде теплый лес дип букшы теленнән. Теплый лес урманнар булган. Икенче теле икенче варианты инде шомыртлык. Бик күп монда шомырт булган, бик урны бик матур булган. И вот инде Темниковтан килгән мурзалар бирегә инде киләләр Саранский крепостен сакларга дип инде бирегә и шунда урнашалар. Әйткәнемчә, бүген төп басым фольклорга булачак. Лембрәнең татар үзәгендә без берничә тапшыруга җитәрлек уникаль җырлар яздырып алдык. Киндерләр элдем кибәргә җырын Әлфия ханым әбисеннән отып калган. Бүген ул видео язма рәвешендә тамашачыларга беренче тапкыр тәкъдим ителде. Безнең сәфәрләрне күптән экспедиция дип атарга вакыт ахыры. Җәмәгать монда, мин монда. Мен әйтәм, элекеге йортларның мич араларын мин театрлыган итеп эшләмәгәннәр инде аның. Нишәтәсең? Белек мондай зур кешеләр булмаган. Сезнең игътибарыгызга милли үзәктә сакланучы татар күлмәге, милли кием, милли күлмәк тәкъдим итәм. Менә шушындый итәкле, тагын бер нитеп тегеп куйган, мотор итеп сырып куйган менә шундый өлеше дә бар әле. Бу чыннан да татар хатын-кызлары, татар кызлары, киленнәре кия торган күлмәк Лембре районының татар авылында сакланган һәм аның тегелгән вакыты 19 гасырның урталары дип чамалыйлар. Күрүгезчә, бизәкләре яки ниндидер орнаментлары, нәрсәдер укалары булмаса да, аның миллилеген чамаларга була. Ул менә шушындый матур гына аксессуарлар бу очракта калфак хисабына да тулы татар образы булып формалашып бетә. Мондый калфакларны да бердә күргән юк, бердә очраткан юк иде. Оригинал музей экспонаты буларак сакланганнарын, бу да менә шундый түймә кебек кенә матур гына итеп эшләнгән.
Аның өстеннән әле менә шушындый бик матур шуклы шәл дә киелә торган булган. Бу шәлләрне килен, яшь килен шәлләре дип атыйлар. Шуны өстеннән бөркәнеп куйгач, бөтенләй дә татарча булып китә инде ул. Җырлар яши, яшь буынга тапшырыла. Әмінә телгә килсәк, дөресен әйтеп сөйләшергә кирәк. Татар теленең кулланылышы аеруча төбәкләрдә көннән-көн кими. Выдохните сначала, все нормально. Вам удобнее общаться на русском или на татарском все-таки? На русском. На русском удобнее. Язык общения со сверстниками больше какой? Русский. Русский. При этом татарский язык вы знаете, понимаете? Да. Как вы думаете, почему молодое поколение сегодня, не только здесь, это не в обиду, ничего, везде переходит по большому счету на русский язык? Не знаю, потому что, наверное, окружение больше русского, русские еще, чем татары. Бер Ләмбрә районына түгел, бөтен милләтебезгә хас күренеш бу. Сәбәпләре төрле җирдә төрлечә. Биредә, әлбәттә, гасырлар буена йогынты ясаган мөхит. Җәмәгать, без хәзер Ләмбрәнең элеккеге урамнарының берсендә, бүгенге көндә ул крестьянская дип атала. Әлфия апаның сүзләренә караганда, шул электә крестьян урамы дип йөрткәннәр инде аны. Менә шушыннан башланган, бүгендә элеккеге Ләмбрәнең рухын саклый ул. Менә шушындый биналары, элеккедән калган дөресрәк инде корылмалары да бар аның дип сезгә сөйлисе идек тә бит. Менә көне буранлап китте әле. Ярар, табигатьнең төрле вакыты була, кем әйтмешли. Ләкин менә камерага гына читен бу якка бурылып карасак, тиз генә аппак булып тора инде. Камера аны бик айырып бетерә алмый. Аның өчен бөтенесе шул ак төскә әйләнә дә бетә. Ләкин безнең бер хәйлә бар. Аны бер уйлап куйган идек инде. Саранск шәһәре монда гына, шәһәрнең үзендә бик матур музей бар. Һәм әгәр дә сөйләшеп, аңлашып булса, аның җитәкчеләре белән без Ләмбрәнең һәм бу төбәктәге авылларның тарихын күпмедер дәрәҗәдә шәрехләү өчен шул музейга да сугылып чыксак, бик җайлы булыр беренчедән, икенчедән иштәлекле булыр дип уйлыйм. Шушы бураннарны бераз гына төшергәлик тә, шунда кузгалыйк әле без. Аллага тапшырып юлга кузгалдык. Музейда ял көне булуына һәм безнең алдан кисәтмәвебезгә карамастан, ачык йөз белән каршы алдылар. Казанда булай итеп музейга килеп керүне күз алдына да китерә алмыйм мин. Сокландым. Менә шулай җәмәгать. Безнең ярдәм кирәк булса, мөрәҗәгать итерсез, комачаулап йөрмибез диделәр дә, үзебезгә рәхәтләнеп менә шушы залларны калдырдылар, ышанып тапшырдылар дип әйтсәк тә дөресрәк булыр. Без әлеге музейның икенче катында һәм аның безгә кызыклы булган заллары, ул беренчесе бу төбәкнең мәдәниятлары залы, төрле халыкларга багышланган, һәм икенчесе тарихи зал, нәкъ менә бу төбәкнең тарихын күрсәтә торган зал. Нәрсәгә кирәк инде ул? Без бит инде авыллар турында сөйләшәбез диергә ашыкмагыз. Чөнки ул авылларның тарихын һәм яшәешен аңлар өчен безгә тарихи контекстны да белергә кирәк. Саранск кайда булган, нәрсәләр булган анда. Менә мәсәлән, әлеге картинада татарлар бу төбәккә килеп урнашкан вакыттагы Саранск шәһәренең күренеше. Менә монда аның тышкы кыяфәте. Менә бу экспозициядә, менә монда почмакта, менә бу почмакта Саранск шәһәренең рухы, нинди атмосферага, нинди рухка, нинди мөхиткә килеп эләккән бу төбәктәге татарлар. Һәм шушыңа бәйле рәвештә менә шушыларны күрә торып, кирмән булганлыгын күрә торып, аның төп мәдәнияты һәм рухи ягы менә шушындый булганлыгын күреп торган вакытта, ни өчен бүгенге көндә бу төбәктәге милләттәшләребез шулай яши, шулай сөйләшә, ни өчен аларның үсешләре бераз гына булса да үзенчәлекле юлдан киткәнлеген аңлавы миңа калса җиңелрәктер сезгә дә.
Из 200 помещиков рейтер, которые значились по Саранску на 1680 год, из 200 человек, 44 человека, это 22,5%, это служилые татарские мурсы. И документы нам сохранили практически все, то есть мы знаем, как их зовут, то есть это полностью, знаем, с чем они выходили, в каких военных конфликтах участвовали, в частности, как русские рейтеры, так и служилые татарские мурзы участвовали, например, в русско-польской войне 1654-1667 годов, когда Россия была возвращена, вся левобережная Украина вместе с Киевом. Килеп төпләнгән чордан рус шәһәренә терәлеп яшәгән җирлек халкының бүгенге көндә гомумән татарча аңлаулары да зур казаныш минемчә. Әйе, хәзер телебез тиз саяга, аның кабатланмас сөйләмнәрен, гыйбарәләрен югалтасы түгел иде бит. Миңа бүген бер абзый ярар хуш, исән сау йөр куяным дип әйтте. Куяным да бар. Алай дип әйтербез. Әтәбез куяным, алтыным. Он безгә, ниләр әтәм уланнар дип, вот һәр вакыт киләләрдә. Мин әтәм уланнар, ирек майым, шундый сүзләр бездә, бездә. Абыстай, шундый картлар элке, абыстайлар, ниләр, шундый сүзләр бар бездә. Ничек куяным ул тиенем түгел. Куяным тиен түгел, нитер куяным, йомшак елы. Вот минем сеңелем куян, вот әти мәрхүмәт әйде куяным дип. Бездә хәзер дә тәбез куян дип. Мон утырган инде 50-дән артык яши, куян. Бүгенгә менә шулар. Киләсе тапшыруда безне Белозерье, Озерка авылы көтә. Бүген фольклор барласак, киләсе атнада бу төбәкнең төп кәсепләренә тукталырбыз. Төгәл бер атнадан шушы ук вакытта очрашабыз. Онытмагыз.